корм сыйфатлы, мына булган базарын тартып койдук. Жигитлер айтканча 3 бригада эшләсәк. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе башлыгы Фәргат Камалиев алда торган терлек азыгы әзерләү эшенә куелган бурыч максатлар белән таныштыра. Зәй хуҗалыкларында яшел масса әзерләү өчен техникаларны кабул иттеләр. Районның 3 агрофирмасында да бу эш башкарылачак. Алар алдында 36 мең тонна силос, 50 мең тонна синаж салу бурычы тора. Быелгы язгы кырышлар бик үзенчәлекле килде инде. Почти менә бер ай язгы кырышлар алып барабыз. Ул соңгы көннәрдә әле түнге катырулар, салкын, минусовой температурный режим ул әзерәк безнең авыл хуҗалык хезмәтчәннәренә шик уятса да, барбер тормыш алга таба дәвам итә. Менә хәзер инде терлек азыгы әзерләү чорда килеп җитте. Зәй шикәр агрофирмасында да техника әзерлек сызыгына куелган. Биредә 1150 гектарда күпьеллык үләннәр, 500 гектардан артык мәйданнан кукуруз чабу бурычы тора. Эшкә керешү өчен шартлар җитәрлек, техникада төзек. Корма заготовкага менә технология буенча каралган 2 чапкыч, ворошилкалар, менә минем артта Jaguar 870 маркалы трактор, яшел массаны ташуга 15 единицага якын техника булачак. Техника 100% каралган, механизатор белән комплектованный. Алла берса, исән-сау булып, bütün басуларны мотор итеп җыеп, әйбәт кенә азык салырбыз. Агрофирманың алдынгы механизаторы Олег Сандемиров кырда 40-нчы язын каршылый. Техникасында килеп җайлап кына тора. 84 елда школны бетергәч, менә калдым шул хуҗалыкта, до сих пор эшлим менә шунда. Менә хәзер готовить итәбез. Сенокоска, хорошее настроение белән. Всю жизнь менә комбайнда, тракторда эшләдек. Район хуҗалыкларында терлек азыгы әзерләү техникасын Республика Авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләреннән торган комиссия тикшерде. Аграрийларның хезмәте югары бәяләнде. Готовность техники на очень хорошем уровне. Механизаторы все осведомлены о своей работе, о оплате труда все ознакомлены, у всех получены спецодежда, также ознакомлены по охране труда. Хочется пожелать Заинскому району, чтобы успешно провели все кормозаготовительные работы. Хуҗалыкларның кадрлар белән тәэмин ителешен, хезмәт шартлары, кызыксындыру чаралары, хезмәт куркынычсызлыгы мәсьәләләрен дә күз уңыннан ычкындырмады комиссия. Эшне башкарып чыгу өчен һава шартларының гына уңай килүе кирәк дип белгечләр. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.